Qozанда туган телдә башкаручыларның «Голос Амадины» дип исемләнгән төбәк-ара җырлар фестиваленә йомгак ясалды. Бу Татарстанда узган икенче шундый фестиваль. Йомгаклау гала концертында 12 төбәк вәкилләре чыгыш ясады. Туган телләрдә яңгыраган җырлар фестивальнең матур мизгелләре киләсе репортажда. Төрле илләрдә берсеннән-берсе матур җырлар башкарыла. Һәркем үз туган теленең яңгырашлы әһәнен җиткерергә тырыша. Һәр башкаручының дулкынлануы йөзендә чагыла. Арада инде танылганнары да, сәхнәдә яңа адымнарын ясаучы яшь башкаручылар, фольклор төркемнәр бар. Оригинал аранжировка, үзенчәлекле тавышлар, лирик һәм дәртле биюләргә кушылып җырлыйлар. Борынгы халык уен коралларының уникаль тавышы да ишетелә. Сәхнәдә һәр номер мини-спектакль кебек. Тамашачылар башкаручыларны алкышларга күмде. Илнең 12 төбәгеннән килгән катнашучыларның чыгышларын видеосурәткә дә төшереп алырга өлгерделәр. Наши участники проходили мастер-классы. Безнең катнашучылар вокал, хореография, пластика, сәхнәдә үз-үзеңне тоту, ораторлык сәнгате буенча да осталык дәресләрен уздырдылар. Киләчәктә дә осталыкны ныгыту өчен бу фестивальне уздырырга дип сөйләштек. Финалга әзерлек барган 3 көн эчендә барлык башкаручылар дуслашырга, элемтәләр урнаштырырга да өлгерде. Бик күп тапкыр кичләрен бергә җыелышып, төрле милләтләрнең туган телләрендә гитара һәм гармонга кушылып, җырлар өйрәндек, үзара якынайдык. Конкурсантларга талантларны осталык дәресләрендә тәҗрибәле остазлар ачарга булышты. Алар арасында Зәйнәп Махиева да бар. Дагыстанның халык артисты Кавказ тавышы премиясе иясе Зәйнәп Махиева фестивальнең махсус кунагы булды. У меня песни народные аварские от любви. Мин башкарган халык җырлары мәхәббәт турында. Шулай ук әнигә, балаларга, халыкка, иҗатка мәхәббәт турында. Безнең бердәм тату булуыбыз, үзара берләшү өчен еш кына шундый матур конкурслар үткәрүебез дә бик мөһим. Туган ягына Зәйнәп Махиева Татарстан мәдәният министрлыгының рәхмәт хатын алып китте. Конкурсантларны дипломнар һәм призлар белән бүләкләделәр. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.